11 июнь көнне Күгеш Сабан туена кайтып, Айгелгә тәкәне тапшырабыз һәм җиңү белән тәбрикләрбез. Вәгъдә иман диләр халыкта, шандырганнар иде, башкарып та чыктылар. Булгар радиосы оештырган әлеге конкурс җиңүчесе Айгөл Төхвәтуллинага тәкә милли бәйрәм барышында тапшырыла. Айгөл Төхвәтуллина Күгеш авылы мәктәбендә тарих фәнен укыта ул, җырларга да ярата. Шөгылен кечкенәдән чорлаган һәм менә нәтиҗәсе. Минем бер абыем да көне-төне шушы радионы тыңлый, ул бер вакыт миңа шылтырата. Әйдәле, онда конкурс бара, катнаш әле сеңлем ди. Ә минем һич аңа вакытым тимәде, 6 атна буе дәвам итте шушы конкурс һәм мин ниһаять соңгы 6-нчы атнаның дүшәмбе көнендә генә үземнең заявканы җибәрә алдым. Ятып калганчы атып кал дигәне рас килә. Диктофонга яздыртып юллаган Идрис Газиев башкарган мәхәббәт турында сурама дигән җыр аңа җиңү турында хәбәр алып килә. Мәхәббәт турында юрама, чәчәкне тажыннан юрама. Һәрбер катнашучы җиңүгә лаек булса да, без инде шушы жюри әгъзалары чыгарган карар белән килешәбез. Шуннан да Айгөлнең җыры аеруча күңелгә үтеп керешле иде. Бүген кайтып, төп бүләк тәкәне тапшырдык. Без җиңүчеләр караганда да безнең эмоциялар ташый. Безнең мәдәният йортында радионы кабыз тыңладык. Җырлап та җибәрдек инде дөресен әйткәндә. Мин Айгөлне күптән беләм, ул минем күршем. Безнең күршегә килен булып төшкәннән бирле ул безнең мәдәният йортына чакырга җырларга йөри. Ул һәрбер конкурсларда җиңүче булып кайта. 100 тавыш арасыннан иң халыкчаны дип сайлап алынган конкурс җиңүчесе Сабан туе программасы репертуарында баетты. Тәкә тарга теләгән татарстанлыларның киләсе елны көтәселәре генә кала. Радио Гыймаев, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы, Яшел Үзән районы.